Assalamu alaikum кардаштар. Шейх Абдул Мухсин Аль-Бадр дигән галимнең китабын дәвам итәбез. 4нче дәрес. Кем беренче тапкыр тыңлай? Без кардаштар бу китапты гарәпчә укысак та һәрбер һүзне теге, һәрбер һөйләмне һүзмә-һүз тәрҗемә итә дип уйламагыз. Без укыйбыз әлбәттә. Бәлки кай вакыт 1, 2, 3, 4 һүзлә торып калалар. Чөнки безнең вакыт тар бит инде. Күп кеше барыбер гарәпчә белмәй. Шуганы был теге гарәп теле дәресе булмаса ла, кем гарәпчә укырга теләй, уның өстендә бәлки файда булыр. Кыска без гарәп китабын укыйбыз әлбәттә. Ләкин был тәрҗемә хәрфи, буквальный тәрҗемә түгел, мәгънәви, смысловой. Дәвам итәбез. Ва шәһру рамадана дайфун кәрим ва вафидун азиз. Рамадан айы ул безнең өчен изге кунак. Кәрим дигән сүзне ана нинди осракта кулланалар гарәптәр. Кайсы бер кешеләрнең нәселе ул тиклем билдәле түгел, аталары ниндидер теге мәшһүр, билдәле кешеләр түгел. Кайсы бер кешеләрнең олаталары бик билдәле кешеләр. Мана шундый кешеләргә кәрим диләр бит инде, кәрам. Мана шулай ук безгә берәй нык мөхтәрәм кунак килде ди. Кәрим, олатаһы кәрим, ата-бабалары кәрим, мөхтәрәм кешеләр булган бер кунак мәсәлән килде ди. Ва вафидун азиз. Вафид дигән сүз ул кай вакыт посол дип тәрҗемә ителә, делегация. Кыскаһы ниндидер мана мөхтәрәм кеше безгә кунак булып килде. Һәм был кунак мана күз алдыгызга килтерегез. Азизун аля нафси кулли муъмин. Ул бөтә мөэминнәр өстендә ниндидер мөхтәрәм, якын кеше ди. Бәлки берәй галим. Я мәсәлән күз алдына китерәйек, Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям ниндидер yeğenlerinin biri kildi tibet. Ve kullu mu'min yefrahu bi hada dayf farahahu bi azami dayfin. Hamti her bir mümin oşu konakka bunda ne Ramazan ayı. Ramazan ayını biz konak bilan sagıştırab alıydı tibet. Oşu konakka her bir mümin şatlana, kıvana. Farahahu bi azami dayf. Ниндидер бик бөек зур кеше кунакка килгәндәге кебек, ошо ай килгәндә лә һәрбер мөэмин нык шатлана. Ва акрами вафидин алейхи. Һәм уның өчен ниндидер теге олуг, мөхтәрәм, билдәле кеше килде ди. Посол булган мәгъибет. أرأيت الشخص الكريم الذي يتمتع بالسخاء والجود والبذل والعطاء عندما يقدم عليه الضيف. Hinti күргәнең бармы? Я күргәнең бармы дип тәрҗемә итмәһәк тә, мана күз алдына китер дигән мәгънәле. Арайта хәрфи буквальный тәрҗемә әлбәттә күргәнең бармы? Ләкин бында күз алдына китер дигән мәгънәле инде бит. Күз алдына китер. Мәсәлән, ниндидер бик юмарт кешегә садака бирергә яраткан, кунактарын яраткан ниндидер юмарт кешегә берәй кунак килде ди. Һәм бу кунак әйттек бит инде, ниндидер бөек дәрәҗәле кеше, данлыклы мәсәлән, рафиу шә'n, шанлы, даны, шаны бөек булган берәй кунак килде ди. Кайфа якуну истиқбалуху лидайфин һәза шә'ну. Ана шундый кунакты ул нисек каршы алыр ине? Һәм ысынлап та мана ябай тормышта ла без бит инде карайбыз, күзәтәбез. Берәй авылга башлык, ниндидер түрә, заманында мәсәлән Башкортстанның президенты килә торган теге бу авылга, нисек мана авыл халкы уны каршы ала. Күз алдына китерегез, Мана шулай ук, кардашлар, әгәр Рамазан айы килеп иткән икән, һез яшәгән авылга, һезнең мәсҗидегезгә, һезнең җәмәгатегезгә һез уны нисек каршы алырга тиешсез. Мана бunda галим ошондый сагыштыру яһап бездән һорай, һез уны нисек каршы алыр инегез? Ва кайфа якуну фарахуху бих. Һәм ошо каршы алган кеше, каршы алган гаилә нитиклем нык шатланыр, ошо кунак уның
өйөндә туктаганга ибет. Ва кайфа такуну дияфатуху лах. Һәм уны кунак итү нисек буласак ди. Нисек буласак ошо изге, мөхтәрәм, яхшы кунакты кунак итү нисек буласак дип хорай. Фақаулуху қад джаакум шахр рамадан. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям бу хадистә шундый сүзләр бар. Һезгә Рамадан айы килде. Ягъни, нисек аңларга кирәк? Фатахайяу ли дияфати һаза ад-дайфил азиз. Ошо мөхтәрәм, газиз кунакты каршы алырга әзерләнегез ди. Ва тахайяу ли икрамихи ва лил қиям бихаққихи. Уны икрам итәргә, русса угашчет була инде бит. Уның хакын үтәр өчен әзерләнегез. Ва хайю анфусакум лизалик. Үз-үзегезне ошо эшкә әзерләгез. Лианнаху кама аннаху яти сариан язхабу сариан. Сөнки ул нитиклем тиз килеп йетте сезгә, шулай ук тиз китеп барасак. Бу снап та шулай, кардәшләр. Без аны яңрак кына урада ла булдык бит инде бит. Килделәр, үтеп та китте, һизмәй дә калдык. Бер ай, сөнки ул ниндидер нык озын вакыт түгел ул. Бүген мана беренче көн, карахак 5нче, 10нчы көн ибет. Шан уртаһына барып итәбез бит инде. Һәм тиз генә бер ай үтәлә китә. Менә шулай ул. Тиз генә килә, тиз генә үтәлә китә. Фатахайяу лаху ва аидду анфусакум лил қиям бил аъмалил джалила. Әзерләнегез ошо айга. Үзегезне әзерләгез изге гамәлдәр, изге мул гамәлдәр кылырга. Ва таат ан-набила, яхшы итагать гыйбадаттар үтәргә әзерләнегез. Al-ibadat allati yasurrukum an talqaw rabbakum tabaraka wa ta'ala biha. Шундый гыйбадаттар буһын. Улар менән һез Алла Тааланы осратырга оялмаясаксыз һәм шатланасаксыз. Ошо гыйбадаттарыгызны мизаныгызда ибет күрү һезнең өчен шатлыклы буһын. Шундый гыйбадаттарга әзер булыгыз ди. Артабан 8нче бит. فينبغي على المسلم أن يحسن استقبال الشهر رمضان. Һәм мусулман ошо айды каршы алырга әзер булырга тиеш һәм моны яхшы итеп эшләргә тиеш. Рамазанды каршылау өчен. وهنا يتفاوت الناس تفاوتا عظيما في كيفية استقبال هذا الشهر. Һәм ошо эштә кешеләр төрле була. Ятафават, ягъни дәрәҗәләргә бүленәләр. Төрле дәрәҗәләрдә булалар кешеләр ошо Рамазан айын каршы алуда һәм үткәрүдә. Артабан ул аңлата нинди дәрәҗәләр. Карагыз. ففئة من الناس يستقبلون هذا الشهر بالإقبال على الأسواق إقبالا شديدا ليشتروا أصناف الأطعمة وأنواع المأكولات والطيب المطاعم. Кешеләр араһында шундыйлары була ди. Улар был айда теге базарларга югерәләр. Шу хаттым теге тотыналар базар эшләренә, ниндидер төрле ризык алалар, теге тәм-томнарның төрләрен, иң яхшыларын алалар. Фәятәсәбәкун, бер-бире менән улар хатта ярыша алал асвак. Ошо базарларда. Ва яштаруна ат'иматан ва ма'кулатин бикаммиятин хаила. Һәм олы күп мул итеп ошо төрле тәм-томдар, ризык, ашар нәмәләр алалар бит инде. Ва кааннахум ястaqbiluna ash-shahra aklin ва shurбин ва танаулин лит-таам. Әйтерһең ди, улар ошо ашау, эсеү һәм ниндидер тәм-томдар айын каршы алгандар. Фаяштаруна шираан мутазаидан хатта инна ат-тасаввуq ва шира al-at'imati yazidu fi Рамадан. Улар шу хаттымны базарларда күп нәмә һатып алалар. Хатта мана ул снапта дөрес статистика буенча, ихса буенча күренә бит инде. Ошо айда кайсы бер гаиләләр бигрәк күп نملر حاطب والار ولهذا بعضهم ولا سيما أهل الإسراف تجده يبذر تبذيرا مشينا
Улар күптәре ти шул хаттым исрафка төшүп китә. Исраф әһле дип әйтергә була инде бит. Шул хаттым улар исраф кыла ошо айда. وَيَدَعُ عَلَى مَائِدَتِهِ وَسُفْرَتِهِ أَنْوَاعًا كَثِيرَةً مِنَ الْأَطْعِمَةِ. Улар ти үзләренең софра ашъяулыктарына, өстәлләренә инде кыскаһы шул хаттым төрле ризык куялар. ثم لا يأكل منها إلا شيئا قليلا فهذا قسم من الناس. Ана шул теге төрле куйган тәм томдың бер өлешен генә татып карайдар да, калгандары утырып кала. Тейинде. Ана беренче төрк кешеләр шундый, бигрәк тә бай яшәгән илдәрдә кардәшләр ысынлап та шулай ул. Бик күп ризык алалар. Әйтерһең был теге гыйбадәт айы түгел, ә ниндидер мәсәлән кемнең ифтары тәмлерәк булды, шул нәмәлә ярышу айы. Юк, был тәм томдарда ярышу айы түгел, был гыйбадәт айы.